Сүзләре эше белән бердәм икән, шул укытучы яхшы дип шутлана дип әйтте борынгы Рим сәясәтчесе һәм язучысы Марк Порцикатон. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Бүген без укытучыларның зур миссиясе турында сөйләшүне дәвам итәрбез. Алдагы минутларда. Татарстанда эшләнгән Казан яшәүчеләре, студентлар һәм укытучылар қолы белән ясалган нинди әйберләрне сатып ала алдылар. Математика укытучысы һәм балалар йөрәкләрен яулап алучы Фәрит Байбековның укучылары ни өчен ярата? Киртәләр юк. Мамадыш кызы балаларны Кытай теленә ничек өйрәтә? 25-нче тапкыр Казанда Осталар шәһәре дип исемләнгән ярминкә күргәзмә узды. Анда Татарстан мәгариф оешмалары студентлары һәм укытучылары җитештергән авыл хуҗалыгы продукциясе һәм техник иҗат эшләнмәләре тәкъдим ителде. Ярминкәдә ел саен республиканың барлык муниципаль районнары катнаша. Ярминкәдә мәктәп, күллия, техникумнарда тәрбияләнүчеләр булдырган эшләрнең иң яхшысын күрергә мөмкин. Үз эшләрен мөмкинлекләре чикле балалар һөнәри осталык конкурсларында алдынгы урыннарны алган укучылар күрсәтә. Шул вакытта ярминкәне уздыру дәрәҗәсе елдан-ел арта бара. Мәгариф системасының бурычы балаларны укыту һәм тәрбияләү һәм дә хезмәт тәрбиясе керә. Моны ярминкәдә булган Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин билгеләп үтте. Күргәзмә мәйданчыкларында тагын кемнәр булды һәм нинди әйберләр сатуда аеруча популяр булганын Эльвира Минабетдинова күрде. Җырлар, биюләр, төрле продукцияләрнең сәүдә рәтләре шимбә иртәсе ярминкәдән башлана. Төрле почмаклардан, районнардан, республика башкаласында мәгариф учреждениеләре вәкилләре җыелды. Без Кукмара районын тәкъдим итәбез. Кукмара сәнгать мәктәбе, балалар мәктәбе. Бу безнең мәктәптә шөгыльләнә торган балаларның эшләре, диплом эшләре балаларның. Киездән балалар шундый курчаклар ясыйлар, намазлыклар ясыйлар. Һәм инде менә шундый матур мендәрчекләр ясыйлар. Барысы да балалар кулы белән эшләнгән. Ярминкәдә техникум, күллия студентларының, шулай ук мәктәп укучыларының эшләрен күрергә мөмкин. Менә мәсәлән Аксубай районы мәйданчыгы. Биредә һәр тәм өчен продукция, яшелчә һәм җиләк җимеш. Аеруча игътибарны бал җәлеп итә. Монда ул күп һәм барлыгы да төрле. Гаҗәп тә түгел, Аксубай районының универсаль технологияләр техникумында умартачы һөнәренә өйрәтәләр. Мы представляем Аксубайский район, Аксубайский техникум. Без Аксубай районының Аксубай универсаль технологиялар техникумын тәкъдим итәбез. Ярминкәгә яшелчә, җиләк, җимеш, бал алып килдек. Крестьян фермер хуҗалыгы безнең кырлар, умарталык, бал карабудайдан башлап юкә, чәчәк, болын үләннәре төрлелеге, урман үләннәре төрлелеге алып килдек. Менә Кукмара җитештерү продукциясе Березняк мәктәбе. Монда үсемлекләр, чәй һәм варенье ясауга аеруча игътибар бирелә. Менә үзебездә эшләнгән продукцияләрне кишер, чөгендер, суган, бәрәңге үзебез үстергән. Монда бүген инде тәкъдим итәбез. Балалар үзебезнең җитәкчеләре белән берлектә күп кенә сәламәтлеккә файдалы булган файдалы үсемлекләр, дару үләннәр әзерлиләр, фитошәйләр һәм төрле кайнатмалар, вареньеларны тәкъдим итәбез. Татлы ризык яратучылар Нурлат районы экспозициясенә мөрәҗәгать итә алдылар. Бу Нурлат аграр техникум эшләре. Анда пешекче студентлар кондитер әйберләрен ясарга өйрәнәләр. Мы презентуем выпечку. Без осталар һәм студентлар ясаган камыр ризыкларын тәкъдим итәбез. Менә бавырсак, күмешләр төрле, бәлешләр, кош теле, рогаликлар, булар барысы да бик тәмле. Авыл хуҗалыгы продукциясе алырга теләүчеләрнең барысына да Әтнә районына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әтнә авыл хуҗалыгы техникумы ярминкәгә үзе белән бөтен яшелчә бакчасын алып китте. Бодай һәм арпадан кәбестә һәм бәрәңгегә кадәр монда барлыгы да бар һәм арзан бәядән. Biz bugün bunda rekomendovanный бәя дип әйттеләр инде. Арыш, арпа, будай культураларын алып килдек. Шуннан соң бәрәңге, гала сортын алып килеп монда саттык. Кәбестә әле 3нче көн генә басудан алдык үзебез. Бөтенесе әле свежий товарлар. Шулай ук инде кишерләрне алып бетерделәр.
Чөгендерләрне алып бетерделәр, башка әйберләрне инде килеп сорыйлар. Икенче елга тагын да күбрәк алып килергә кирәк булыр дигән фикердә калдык. Ярминкә гадәттәгечә бөтен республикадан кешеләрне җыеп бәйрәм мәйданчыгына әверелә. Ярмарки такие. Шундый ярминкәләр кирәк. Бүген осталар ярминкәсе Татарстан Республикасы мәгариф учреждениеларын тәкъдим итүче осталар. Биредә мөмкинлекләре чикле балаларның эшләре бар. Монда һөнәри осталык конкурсында алдынгы урыннарны алган укучылар эшләре бар. Монда җан кергән продукты белән бүлешү мөмкинлеге бар. Шуңа күрә бу минем уйлавымча кыш алдыннан булган иң искиткеч ярминкә. Ел сайын 25 тапкыр инде хәзер үткәрелә бу ярминкә. Мәктәпләр, аннан соң урта һөнәри белем учреждениеләре, коррекцион мәктәпләр барысы да килгәннәр. 300-дән артык учреждение үзләренең куллары белән үстергән продукцияне, аннан соң яңадан җитештерелгән эшләгән әйберләрне саталар. Халык килә, ала, бу бик зур сөенеч. Осталар шәһәре ярминкәсе республикада инде 25-нче тапкыр уза. Быел 300-дән артык мәгариф учреждениеләре катнашты. Татарстанда зур укытучылар атнасы дәвам итә. Атна кысаларында республикада иң яхшы укытучыларны, авыл педагогларын хөрмәтлиләр. Мәгариф системасы ветераннары янына баралар. Һәрбер кеше өчен игътибар мөһим инде. Ничә яшь буынны тәрбияләгән укытучылар өчен ярдәм дә кирәк. Педагоглар рәхмәт сүзе көтмәсә дә, алардан башка булмый. Безнең программага да еш кына менә бу укытучы турында сөйләгез әле дигән күп мөрәҗәгатьләр килә. Һәм бүген без Фәрит Закир улы Байбеков турында сөйләргә булды. Быел аңа 75 яшь тулды, әмма эшен һаман да дәвам итә. Казанның 16-нчы гимназиясендә ул математика укытучысы. Аның педагогик стажы 30 елдан артык. Укучылар аны нәрсә өчен ярата? Безнең репортажда. Фәрит Байбеков 16-нчы Казан гимназиясының чын аксакалы. Ул мәктәптә инде 26 ел хезмәт итә. Мәктәп оешканнан бирле. Педагогик өлкәсендә Фәрит Байбеков гомере буе 8 ел туган авылында укытты. Аннан соң фәнни тикшеренү институтында һәм менә 97-нче елда татар гимназиясе ачыла. Биредә Фәрит Байбеков математика укытучысы булып эшен башкара. Не торопись, еще раз повтори. Ты правильно сделал. Фәрит Байбеков әйтүенчә, педагог булырга сайлау очраклы хәл түгел. Ул үзе дә укытучылар гаиләсендә туган, авыр сугыш чорының укытучылары. Һөнәр сайлау һичшиксез булды. Укытучыларның гаилә династиясын дәвам итәргә кирәк. И от, и альфа. Фәрит Байбеков танылганча, мәгариф системасы Советлар Союзы чорыннан бирле шактый үзгәргән. Хәзер технологияләр дә башка, мөмкинлекләр дә күбрәк. Белесем, аерма бар, шактый зур хәзерге белем бирү системасы белән Совет чорындагы система арасында. Чөнки хәзер бик зур үзгәрешләр булды. Технологиядә үзгәрешләр. Хәзер интернет бар, мобильный телефоннар бар, шуңа күрә хәзер информация бик зур хәзерге заман балалар өчен. Ну, аны дөрес куллана белү кирәк билгеле. Хәзер барлык технология уңайлыклары белән файдалану мөмкинлек бар, ләкин Совет чорында уку нинди иде? Фәрит Байбеков үзенең мәктәп елларын аеруча җылы сүзләр белән искә төшерә. Үземнең мәктәпне бик искә төшерәм мин, үзем укыган мәктәпне ул вакытта искиткеч укытучылар да, алы ул вакытта фронтовик укытучылар укытты безне. Ул миндә искиткеч яхшы тәэсир калдырды. Ул чордагы укытучылар. Biz укып кайтабыз мәктәптән. Аннар яңадан мәктәпкә киләбез. Анда инде класстан төшүләр башлана. Или фильмнар карыйбыз, или түгәрәкләр, төрле. Менә шундый мәктәп искиткеч безне үзенә тартып тора иде ул вакытта. Элек укытучы һөнәренә мөнәсәбәт тә башка иде. Хәзер бит укытучыларга нигездә менә бу җәмгыять үзе шулай куя мәсьәләне. Укытучы хезмәт күрсәтүче дип карала хәзер. Хезмәт күрсәтүче акча түлибез, ул хезмәттәргә тиеш безгә дип. Ул вакытта андый караш юк иде. Укытучыны бик югары итеп карыйлар иде ул вакытта. Хөрмәт бик зур иде укытучыга. Фәрит Байбеков укучылар өчен игелекле һәм сизгер булырга тырыша, ләкин таләпчәнлектән башка да ярамый. Бигрәк тә математика кебек катлаулы фәнне укытуда. Төрле вакыт була. Кай вакытны ташламай ясыйсың укучыларга, кайбер нәрсәләрне күрмәскә тырышасың. Кай вакытны
таләп итәргә туры килә. Иң әһәмиятле электр ала белү кирәк, иң кирәкле нәрсәне. Нинди укытучы булырга Фәрит Байбеков сүзләренчә һәркем үзе сайлый. Укытучы тәрбияче, белем дөньясына озатучы. Шуны истә тотырга кирәк. Һәр кемнең үз юлы бар. Яңа килгән укытучы үзенең юлын үзе табарга тиеш. Беренчедән, ул укучылар өчен белем бирүче. Белем генә түгел, ул аларны тәрбияләргә дә тиеш. Икенчедән, үрнәк күрсәтергә тиеш үзенең тотышы белән укучыларны. Быел Фәрит Байбековка 75 яшь тулды. Балалар һәм хезмәттәшләр аны гаделле, тәҗрибәле һәм олы йөрәкле булуын кадерлиләр һәм яраталар. Гимназия үзенең укытучысы Фәрит Байбековны әле бик озак еллар белем бирүдә хезмәт итәр дип өметләнә. Мамадыш кызы Татарстан укучыларын Кытай теленә ничек өйрәтә? Бу турыда минем хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр аның кызыклы тәнәфес рубрикасында фән һәм мәгариф дөньясының иң уникаль яңалыклары. Исәнмесез, интернет дөньясын ничек яуларга, нәрсә төшерергә, нинди контент сойларга. Бу сорау миллионлаган мәктәп укучыларын борчый торгандыр. Иң лаеклы язмалар безнең сәхифәгәләгә. Шулай итеп без башлыйбыз. Мамадышта Кытай телен өйрәтә башлаганнар. Бу эшкә Роза Абдуразакова алына. Башта ул үзенең хыялын тормышка ашыра. Кытай телен өйрәнә. Соңгы 6 ай эчендә ул Кытайның Гуанчжоу шәһәрендә яшәгән. Bir yıl элек ул онлайн рәвештә Кытай курсларын эшли башлады. Илкүләм теләк белдерүчеләр арасында Мамадыш укучылары да бар. Кытай теле генә түгел, җирле балалар белән хәтта спорт белән дә шөгыльләнә икән. Нихау, водяу ваграм, восинг никагисян, водясы кужен, мама, папа, май хыбо. Унутылган телефон. Бөекбританияда бер кыз телефонын таксида калдыра. Табылдык исә ике бик шук егетнең кулына эләгә. Алар исә әлеге кызга багышлап, аның телефонына төрле кызыклы шаян видеолар яздыралар. Телефонның кире кулына төшергәч, кыз башта шок ката. Аннары роликка сабаны социаль челтәрләргә урнаштыра. Нәтиҗәдә бу язманы 1 миллион 600 меңнән артык кеше карый. Менә бит, шәп видео өчен бары тик яхшы тема гына кирәк. 8 яшьтә университетка кергән Сүз Хеймдаль Тепляков хакында. Аңа нибары 8 яшь һәм ул тарих буенча 4 билгесенә имтихан тапшырып, югары уку йортына укырга керә дип хәбәр итә малайның әтисе. Теләге булса, ул аны хәтта 5-легә дә төзәтә ала икән. Хемдаль гаиләдә бер генә акыллы баш түгел, аның 10 яшьлек апасы Алиса шулай ук югары уку йортында укый. Менә сиңа гаилә бу. Делбегән яшь буынга тапшырырга, илдә балалар һәм яшүсмерләрне берләштерә торган Россия күләм хәрәкәт барлыкка килде. Бу исә үз чиратында бөтен мәктәп укучыларында бергә җыя торган бөтен Россия проекты. Башлангычы уңышлы булсын. Бу без әзерләгән барлык яңалыклар иде. Киләсе атнада очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Социаль челтәрләрдә бездә язылыгыз, кызыклы мәгълүмат белән уртаклашыгыз, укытучыларыгыз турында сөйләгез. Тәрбияче үзе нинди укучысын да шундый итеп тәрбияләргә тиеш дип язды рус этнографы, этикограф, фольклор җыючы Владимир Даль. Яхшылыкларга омтылыгыз. Бер атнадан соң очрашырбыз. Сау булыгыз.